Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта чыгымнар орта, бәяләр кими. Сөт җитештерүчеләр берлеге моның сәбәпләрен ачыклый. Сөт савуны 1 елда 2 тапкыр арттырганнар. Моның серләрен гигант хуҗалыгына барып белештек. Авыл чабышкылары белән ямлы. Шәңгәр авылында яшәүче Рафаил Мәгъсумов утарыннан безнең репортаж. Кыр шартларында тиз әзер була торган мунчалар. Арчаның афганчы ветераннары махсус хәрби операциядә катнашучыларны мунчалар белән тәэмин итмәкче. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Узган тапшыруда Казан Эксподагы 2 көнлек зур күргәзмә эшләү хакында хәбәр иткән идек. Аграр тармакта хезмәт итүчеләргә, бизнес алып баручыларга нинди генә яңалыклар тәкъдим ителмәде. Аны карап чыгучылар тормышның нинди тизлектә алга ыргылганын чамалагандыр. Шулай ук түгәрәк өстәлләрдә фикер алышуларда оештырылды. Быелгы күргәзмәдә Россия төбәкләреннән тыш Белоруссия һәм Кыргызстан вәкилләре дә катнашты. Сөтчелеккә багышланган эшлекле очрашуда шималга бәяләр төшү, эшкәртелгән сөт ризыкларына сорау кимүе хакында сүз барды. Мәсәлән, 2021 ел башында 1 литр сөтнең үз кыйммәте 27 сум булган. Ә менә 22 ел ахырында 33 сум 27 тиенгә җиткән. Чыгымнар үсә, сату бәясе кими. Моның сәбәпләрен дә санап күрсәттеләр. Сөт ризыкларын экспортка чыгару, эшкәртүдә чыгымнар арту һәм сатып алучыларның мөмкинлекләре кимү. Россиянең сөт җитештерүчеләр берлеге киләчәктә шушы кыенлыкларны хәл итү төп бурыч булырга тиеш дип саный. Зур агрофирмаларда гына түгел, шәхси хуҗалыкларда да сыер саны кими дип уфтанабыз. Югыйсә 3, 5, 8 сыер асраучыларга хөкүмәт төзелеш өчен субсидиясын да бирә. Сөт бәяләре шушы рәвештә дәвам итсә, авылларда сыер саны киммәс дип берәү дә ышандыра алмаячак. Коллеги, не стесняйтесь, поднимите руки, у кого 26 рублей меньше. У кого больше 30 рублей. Күрәсез хуҗалыкларда сөтне җитештерү чыгымнары арткан. Ул хәзер якынча 33 сум тирәсе. 2022 ел ахырына кадәр чыгымнар белән бергә сөтне сату бәяләре дә артып килде. Шунлыктан хуҗалыклар әллә ни авырлык кичермәде дисәк тә була. Рентабельности в производстве. Иң мөһиме сөтне җитештерүдә дә, эшкәртүдә дә табыш алынырга тиеш. Бу күрсәткечләр 2019 елга караганда югары булса яхшы. Ул вакытта табыш һәм чыгымнар бер чамада үсте. Бүген кызганыч моның киресе күзәтелә. Бигрәк тә соңгы айларда шимал буларак сөтне сату бәяләре кими. Бүген фикер алышуда да моның тәгаен сәбәпләрен ачыкларга тырыштылар. Беренчедән, илдә сөт җитештерү күләме арткан. Икенчедән, кулланучылар тарафыннан сөт ризыкларына сорау кимегән. Аларны экспортка чыгаруда сизелерлек азайган. Сөт базарын өйрәнү шундый нәтиҗәләргә китерде ди Россиянең сөт җитештерүчеләр берлеге җитәкчесе. Киеренке хәл быел шишелеш табар дип ышаналар. Я рассчитываю на восстановление экспорта. Экспортны 2021 ел дәрәҗәсенә күтәрергә телибез. Хәзерге вакытта сөт күләме арта, ә сатып алучылар саны шул ук дәрәҗәдә. Димәк, безгә бу сорауны да хәл итәргә кирәк. Моңарчы хуҗалыкларның 25% эшкәртүчеләр белән озак вакытлы килешүләр төзеп эшләгән. Хәзер моңа да әллә ни өмет юк ди белгечләр. Килеп туган катлаулы мәсьәләне Россия авыл хуҗалыгы министрлыгы белән бергәләп шишергә ниятлиләр. Сөт эшкәртүчеләр үзләре дә аптырашта. Алар эшкәрткән сөт ризыкларының күбелеше складларда сатылмый ятырга мәҗбүр. Элегрәк тә мондый хәлләр күзәтелде инде. Ул вакытта күрше илләрдән арзанлы коры сөт кертү бәяне төшерә иде. Хәзер бит үзебезне тулысынча яңа савылган сөт белән тәэмин итү мөмкинлеге бар. Очсыз дип читтән кертүнең мәгънәсе юктыр да. Мондый күренеш иң беренче сөт җитештерүне бизнес дәрәҗәсенә күтәргән хуҗалыкларга кыенлыклар тудырачак. Бүгенге вәзгыятькә аграр министрлыкның еллык коллегиясендә чыгыш ясаган Әтнә районы таң хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Сибагатуллин да борчылуын белдерде. Бәяләр соңгы елда беренче тапкыр чыкты. 22 елның җәендә 1 литр сөтнең база бәясе 31 сумнан артык булса, бүгенге көндә ул 27 сум тәшкил итә. Бүгенге көндә бәяләр тагын да кимими дип беркем дә ышандыра алмый. Шушындый шартларда авыл хуҗалыгында хезмәт куючы оешмаларның рентабельлеге үсе түгел, бәлки тискәре якка үзгәрү еракта түгел. Таң хуҗалыгында уртача бер сыердан 30-35 литр сөт сауыла. Аларда сөтнең сыйфаты да югары дәрәҗәдә. Әлбәттә, сыйфат та күләмдә ашатуга бәйле. Соңгы вакытта терлек азыгын фән кушканча балансларга өйрәндек. Әмма кушылмаларны чит илдән кайтарта иделәр. 3нче ел импортны алыштыру ихтыяҗы килеп туды. Хәзер кирәкле кушылмаларны да, бозаулар өчен сөтне алыштыручы матдәләрне дә Арчада сафка баскан заводта җитештерәләр. Үзебезнең аудиторлар барып, хуҗалыкта ниләрне, кармаларны алып, каннарны алып,
шуннан чыккан нәтиҗәләрне карап, шушы хуҗалыкка яраклы иттереп премикс ясап бирәбез, шушы хуҗалыкка ызысыем эшләп бирәбез. Рацион эшләргә дә булсасызмы? Рацион эшләйбез, кан анализын 16 төрле показатель белән карыйбыз, кормаларны тоже протеин, сухое вещество, крахмал нәтиҗәсендә карап инде башта азыкларны алабыз, аннары үзебезнең программа белән рационга салып эшләп бирәбез. Арчада төзелгән заводның макетын Казан Эксподагы күргәзмәдә күрергә була иде. Хәзер күрше Башкортстан, Удмуртия республикалары, Самара, Киров өлкәләре дә терлек азыгы кушылмаларын Татарстаннан юнәтә. Сөтнең аның 85% су булса, калганы белок, жир һәм витаминнар тора. Ә безнең күпчелек премиксларның составыннан витаминнар булса, белокны, крахмалны без карап, белокны һәм жирны карап без үзгәртеп бирә алабыз. Сөт җитештерүдә Татарстан беренче дип сөйләргә яратабыз. Әмма бу кадәр күрсәткечләргә тик тымалдан гына ирешеп булмый. Бу комплекслы эшләү нәтиҗәсе. Шуның кадәр хезмәт куеп җитештергән сөтне арзанга сатасы килми шул. Бәяләрнең тотрыклануы хөкүмәт югарылыгында хәл ителергә тиеш дип саный сөт җитештерүчеләр. Соңгы елларда Татарстанда сыерларның сөт бирүчәнлегенә игътибар нык артты. Шуның бәрабәренә узган ел сөт савуда республика 2 миллион тонна чиген узгандырды. Монда читтән тоналар кайтартып, нәселне яхшырту усулын гына сәбәп итү төгәл җавап була алмас мөгаен. Зур агрофирма хуҗалыклар терлек асрау шартларында үзгәртте. Азык әзерләү үзәкләре төзелү дә продукцияны арттыруда ныклы бер адым булды. Хәзер бит хуҗалыкларның күбесендә рацион төзеп тә башватмыйлар. Хезмәт күрсәтүче оешма анализлар ала, тикшерү нәтиҗәләреннән чыгып, терлек азыгын баланслап та бирә. Шушы урында Тукай районының гигант хуҗалыгын мисал итеп китерә Аграр министрлык. 2021 елда тәүлеклек 7 тонна сөт сауган хуҗалык ничек итеп 1 елда җитештерү күләмен 2 тапкырга арттыра алган. Кайчандыр Шехиядән 60лап тонна алып караганнар. Хәзер тоналарны үзләрендә әзерләүнең нәтиҗәсе күбрәк дигән фикердә алар. Күләм арттыруда төп фактор азык әзерләү үзәге һәм дөрес итеп рацион төзү диләр. Үсешне урынга барып үзебездә күреп кайтырга булдык. Шуннан да менә бәйдә асраганда аның чыгымнары күп. Аның транспортер чыгымнары да бар. Шулай ук аның аша туризмы да башкарак. Аннан инде ул менә без авышның үзәрле шекләрдән югарыларны бәйдә торган иде. Алар узак бәйдә торса, аяклары эштән чыга. Аяксызлана башлыйлар. Шуңа күрә инде хәрәкәттә булганда үсештә учраклар. Яңа төзелгән мондый торакларның уңайлыкларын санап бетерә алмый белгечләр. Трактор кирип яшьтерлекләргә ашарга сала. 2 торакка 1 терлекче хезмәт күрсәтә. 1 торак 200 баш терлеккә исәпләнгән. Бүген монда 151 баш тонна тәрбияләнә. Асларына даими рәвештә салам түшиләр, махсус рацион төзелгән җылы су алларында. Мондый шартларда үсештә начар була алмыйдыр минемчә. Бузауларның үсешләре әйбәт. Бүгенге көндә где-то средний 920 грамм үсеш алып барабыз. Әрәй группадан. Шул инде яңадан 6 айдан югары булганнан соң уже бүтән торакка күчерәбез. Үгез бозауларны да үзләрендә үстерәләр. Әле яз башында гына 450 килограммлы терлекләрне 7 миллион сумнан артыкка сатып җибәргәннәр. Малның тере авырлыгының 1 килограммы 195 сум. Бүген терлекчелекне азык әзерләү үзәгеннән башка күз алдына китерүе кыен. 2 ел элек үз көчләре белән төзеп куйганнар аны. Алайда төзелеш 35 миллион сумга төште диләр. Әмма рәхәтен узган ел ук аңлаганнар. Үзәк үзен тиз аклар дип өметләнәләр. Перманентлы нәрсә бүгенге көндә бик күп корма экономия беренчедән, икенчедән сидайны сынартыра генә булса да шуның белән азык-төлекләрне экономик итү өчен бик әйбәт нәрсә. Менә узган ел без уйлап караган идек, санап караган идек. Где-то 3нче елга караганда без буквально 32-35% азыкны экономик иткәнбез. Шу кармасын торгасында. Риф әфәнде хуҗалыкны 23 ел җитәкли. 2000 елларда бик авыр булган хәлләре. Хәзер эшләре җайга салынган. Кредитлар алып та азапланмыйлар. 2021 елда 7 тонна сөт сауган хуҗалык, 2022 елны көндәлек 15 тонна сөт сауга ирешкән. Азык әзерләү үзәгендә рационны дөрес итеп төзү нәтиҗәсе бу. Терлек азыгына 11 төрле компонент кушыла. Рационны безгә бирәләр Лер фарм организациясе, алар рационны исәп итәләр. Алар рационның үтәлешен һәр көнне тикшереп торалар, һәр көнне. Алар һәр сәгать дәвәтне, һәр көнне ничек ашалышы, ни күп сөт сау алынган, контроль дойкалар, бөтен турында информация алып торалар. Күрәсез 200 баш сыер асрарлык тораклар яхшылап ремонтланган. 2 арага сау залы да корып куйганнар.
Adminni bilen işleyerdik. Sıyırlardan en көп бузау алу гыйнвар март айларына туры килә. Бу чорда бузаулаган сыерлар җәйгә иң күп сөт бирүчеләр дигәннәр. Араларында лидерлар да юк түгел икән. Бар 70 литр почти бирә бер сыйыр. Исеме? Чотты. Җитәкчеләре әйтүенчә, эшче көчләр белән мактанырлык түгел, чөнки шәһәр якын. Аларны хуҗалыкта эшләтү өчен төрле кызыксындыру усулларын кулланырга туры килә ди Риф әфәнде. Kırıydağına şehir, bu konu şehirde 10 minutluk, 10 minutluk değil, ben 7 minut diyorum şehirde. Kışlar tepiler şok gitseler de ama da bu konu 20 minutta şurunda olarlar. Şu anda bizim ulyaktan kıyınlıklar var. Bunu var öyle. Нешегеде тартып була, только хезмәт кылган достойный Толк шулай. Хезмәт кылган түгел. Biz инде күп мәдәиятләр төзибез. Үзебезнең кышлап кала төзибез. Гигант орлыкчылык хуҗалыгы 2000 гектар чәчүлек җирен шәһәр карамагына бирергә мәҗбүр булганнар. Үзләренә 3000 гектар гына калган. Шуннан сыйфатлы чәчүлек орлык та малларга фураж булырлык бөртүктә үстерергә кирәк. Игенчелектә уңыш ала алмасаң, кыен хәлдә каласың дигән сүз. Бүген икмәк бәясе, например, 6-7 сум булган вакытта сигнал сатабыз 23-24 сумга. Аның разница бик зур. Менә шуны эше мәшәкать дигән нәрсә аз булганда, разница булган вакытта любом случае мәшәкатьсез генә булмый. Әлбәттә, бүгенге бәяләр җитештерүче өчен кулай түгел. Бу очракта ничек табыш турында хыялланырга? Риф әфәнде фикеренчә, җитештерүнең чыгымнарын киметү, ничек тә күләмне арттыру юлларын эзләү зарур. Хәзер авылларда атка атланган малайларны көндез чыра яндырып эзләсәң дә табармын димә. Андый күренеш тарих битләренә күчеп бара. Район һәм авыл җирлеге җитәкчеләреннән сабан туйларына бизәлгән атлар, чабышкылар табуы авырлашты дип уфтануларны шактый ишеткән булды. Чабышкылар асрауны чыгымлы эш диләр инде. Орча районының Пшәңгәр авылында яшәүче Рафаил Мәгъсумов алай дими әнә. 3 чабышка бия асрый ул. Узган ел 100 мең сум акча һәм 3 тонна сулы эшләгән аның атлары. Чыгымнарны капларга шул җитә. Рафаил абый аларны табыш алу өчен асрамый әлбәттә. Айгыр тай туса да арзанга гына дусларга биреп барам. Алар да асрасын, авылда чабышкылар булырга тиеш ди. Гомумән, апаз авыл җирлегендә атларны да, мөгезләре тирлекне дә иң күп асрауларын яхшы беләбез. Узган ел ватан хуҗалыгы турында язма әзерләгәндә без моңа тагын бер кат инандык. Бүген сүзебез чабыш атларын асрау серләре хакында булыр. Аларны безгә Рафаил Мәгъсумов бик тәмләп һәм җентекләп аңлатты. Шулай итеп яшәп ятабыз. Авыл җирендә эшләргә дә була, яшәргә дә була, йөрмәскә генә кирәк. Барса җитешеп була. Чисталык, тәртип, яктылык. Бу торакны лапас дияргә тел бармый. Зур комплексларның кечкенә макеты дияргә була. Биредә кул хезмәтендә булдыра алганча җиңел әйткәннәр. Тиресе дә улактан гына урамга чыгып китә. Терлеккә иң беренче һава кирәк, анда чисталык кирәк терлеккә. Дөрес ишеп ашатырга кирәк. Мин үзем бит бараш булып эшләгәч инде төрле җирдә йөрим, күрәм, кайда ничек эшләнгән ие. Моның проектында берәүдә сызма, кемсездің проектында диләр, бөтенесен үзем белгәнчә үзем эшләттем инде. Жылтып эшләргә кирәкме? Менә салкын су белән тора сыерлар. Салкын су белән генә сыерларны тотып булмый. Аны үгезләрне тотып була, таналарны тотып була, сыерга җылара кирәк инде. Менә әзрәк үтеп әйтәргә кирәк. 5 сыерының берсен күптән түгел генә сатып җибәргән. Сөт бәяләре түбән төшә башлады ди хуҗа. Шулай да урынына тона бәйләп куйган әле. Әгәр сыер сөтне 20 литрдан ким бирә икән, аны асрап азапланасы юк. Пешәнен икмәген сатып алып ашаткач, сауган сөтең кыйммәткә төшә инде. 30 сумнан сатканда куанып эшләгәннәр. 24 сум күңел күтәрерлек бәя түгел шул. Югыйсә, гаиләгә өстәмә табыш булыр дип бергәләп корган бизнеслары бит. Малай эшләде инде, малайның кулыннан килә бөтен нәрсә. Малай сваркашына булдыра, нигезне. Кирәк икән, кырып куясың, клетканы кирәк икән, сөтеп куясың да инде, бузауны бәйләп кенә куясың шунда, урында гына инде. Менә монысын шулай тордык инде бузауны белән. Бу шайлык бузау басып тора менә монда. Üçüncü көнгә моны бәйләп куйдык, бу клетка эчендә яре. Үзе әйтмешли, барысына да өлгерә Рафаил абый. Тагын бер теләген чынлыкка ашырган ул. Авыл атсыз яшәргә тиеш түгел. Сабан туйлары җитсә, чабыш атлары таба алмый килмерәләр. Андый вакытта чакырган берсенә барып өлгерә дә алмыйм ди чабышкылар хуҗасы. Колхоз председательләре машина алсалар алалар инде. Бер ат тотмыйлар, чабыш аты. Тотарга аның мәшәкате күп, чыгымы бар. Тотарга кирәк инде. Электә малайда хыялланадыр инде, бер мини-кәлемши салабыз, атлар үчетәбез дип, чабыш атлары дип, менә Аллага шөкер инде, хыяллар тормышка ашты. Безнең монда авылда хәзер атлар күп. Монда җигәргә дә тоталар атлары, менә күршедә дә атлар, кругым атлары инде, соярга да тоталар, анда чабыш атлары менә, анда Фазылҗанов Идрис тота чабыш аты. Шуннан сабан туйларына алып чыга. Шуннан Җәләлиев Илфар, анда бар чабыш атлары, әле Пшәңгәр халкы атны бетермәде, бетермәячәк тә, киләчәктә Пшәңгәрдә чабыш атлары булачак. Allah versa.
Шабышкылары күп түгел әлегә, 3 биясе бар. Аларның һәр кайсы турында иркенләп, сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин ул. Менә бу 11 яшьлек бия хуҗасына шактый игелек китергән малкай. Бу минем Зайки исемле ат. Бу инде моның пародасы инде местный парода дип аталайды. Мен телешен алып кайткан идем менә. Бу хәзер 7 тай берде. Миңа бу ярышларда катнаша, авыл сабан туйларында, арча сабан туйларында. Буны бер бакчада сокалап була, моны бер җигеп тә йөреп була, бөтен эшкә бара бу. Чабышкада бара. Әлбәттә, шабышкылар асрау җиңелеш түгел. Пешән солы салдың да бетте дип уйлаучылар ялгыша. Бүген аларга атланып, авыл башыннан йөртеп кайтучы, гомумән атлар яратучы малайлар да бетеп бара авылда. Телефон, гаджетлар әкренләп йота яшүсмерләрне. Рафаил абый у яктан бәхетле. Азат белән алмаз атларга ябылуда ятарга ирек бирми икән. Ат өстендә йөрергә теләк кирәк инде главное. Канда да кирәк. Минем абыйлар шау бирә. Прогресс Фазылҗанов Идрис дигән абый мине була дядя була. Шунда нәселдән килә безнең. Тагы инде примерно 13 ел элек шөгыльләнә башладым, потому что үзебездә ат бар иде. Бар да кичкә вакытта куркытадыр, нишекләндерә. Шабышларда аттан бигрәк җайдактан да күп әйбер таләп ителә. Ни дисәң дә шабышкылар белән алар идәрә итә бит. Ат сизә, аттан курыкмаска кирәк. Ат бик сизгер хайван бит инде ул. Шуңа күрә аның янында бик җайлап кына йөрә кирәк инде. Артык таушламыйча, кычкырмыйча атка тауш күтәрмичә инде, җайлап кына. Менә шабышта катнашкан вакытта хәзер атта кала башлагач сүгелеп тәйбәсен дә. Сүгенәсең инде, кая барасың? Сүгенмичә булмый бит инде. Камчылап таласың инде. Кая бер камчыга ни начар тәсир итә. Наоборот, киресенчә туктарга может. Кая бер инде кызулый. Шуңа күрә шамасын беләргә кирәк инде бөтен нәрсәндә. Хәер, ат түгел, машинага да утырып йөреп карамыйча ияләнеп булмый. Ә монда тере малның холык-фигылен дә аңлый белергә кирәк ди егетләр. Тишне йөреп карамыйча гына әйтеп булмый, любоятка утырып чабып, характерын белергә нитергә ничек шапканын вакыт булганда киләбез инде, кайчан була без. Иртәрәк киләбез инде сәгать 7ләргә иртәнгә. Рафаил абыйның төп максаты шабышкылардан табыш алу түгел. Каптатылган атлардан бия туса үзенә калдыра, айгыр тай туса дусларына бирә. Шул рәвешле авылда шабышкылар санын арттырырга исәбе. Менә бу бия яшәле. Озын аяклы бу атны быел шабышларда катнаштырырга исәбе. Аңа зур өметләр баглый хуҗасы. Монысының исеме Эшли. Моның әнисе белән Зайка. Моның әтисе Кырлайда, мин моны әнисен алып барып монда каплаттым инде. Эксклюзив автор. Моның 25 апрельдә 2 яшь була, моны иретә башладык инде. Декабрьдә тотындык иретергә, быел Алла бирсә тавыклыткалар белән шаптырырга инде исәп инде. Бөтен өметләр шушында Алла бирсә инде. 3нче биянең исеме Тория. Ул 17 мартта тойларга тиеш. Яртылаш чиста токымлы бу бияне Лениногорскидан алып кайткан ул. Менә сезгә Рафаил абыйдан тагын бер мәгълүмат. Әгәр бия тай туса, әтисенә ошый икән. Айгыр тай әнисенә ошап туа ди. Күрәсез, әле язга кирип кенә барабыз. Шабышкылар бүтәннәрдән аерылмый да. Хәзер махсус рацион белән ашата башлагач, алар ябагасын куеп, ялтырап торачак. Гәүдәләре дә тартылачак ди хуҗа. Пешен белән, солы белән генә чабып булмый. Буларга рационга көн сайын бал, булганда алма, кишер, коктейль шикелле итеп ясап, шуны бирәм иде. Атнага 2 тапкыр менә тренировкадан белән җегетләр алып чыгалар, йөртәләр. Тренировкасыз булмый инде. Ул атны карда яткырып, абзарда яткырып кына, ул сабан туйлары җиткәч кенә апчыга ат чапмый уланнан соң. Ни дисәң дә авыл болыннарында уйнаклап йөргән атлары, аркандагы бозаулары, инештәге казурдәкләре белән ямлы ул. Шушы күренеш өчен янып йөрүче Рафаил абый кебекләренең теләктәшләре күбрәк булсын иде. Бүген махсус хәрби операциядә катнашучыларга, Россиянең яңа кушылган төбәкләрендә яшәүчеләргә берәү дә битараф түгелдер. Булдыра алганча андагыларга гуманитар ярдәм оештырып, илтеп тапшыручылар турында даими хәбәр итеп торабыз. Орча районының афганчы ветераннары мобилизацияләнгән якташларын тиз генә җыела торган мунчалар белән тәэмин итмәкче. Узган атнада алар 15 шундый мунчаны махсус хәрби операция барган урынга алып китте. Үзләре хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан егетләр солдатларга нәрсә кирәген яхшы белә. Аларны сәфәргә афганчы ветераннар белән бергә тапшыруның иҗат төркеме дә озатып калды. Сәсо барып кайтырга, самый главный, яхшы гына әйбәт кенә. Егетләргә сәлам әйтергә. Махсус йөк белән кузгалучыларны озатырга килгән Орча районы башлыгы Илшат Нуриев егетләргә киңәшләрен дә бирде. Ни өчен дигәндә, әле күптән түгел үзе дә барып хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан район егетләренең хәлен белешеп кайткан. Берләшкәннәр җегетләр үзенә берсен-берсе якташлар итеп хис итеп,
Шу халі яқшы мына мен адаттағы рахмат сөздер айтып жіберділер. Мұнда бик зор рахмат сөздер айтасыз волонтерларыбызға, бар халқымызға, бүтін агрофирма жетекшілеріне, ұйышма жетекшілеріне бик көп ярдәмләр болды инде. Машиянна 8 машиянна жібердік бетіне қайыр. Однан тышында қайыр почти 80 тоннаға якын гуманитар груз кетті. Инде монысы теге әле Лисичанскийга, башка шәһәрләргә тагы әзерләп биргән хәер. Һәм әле безнең 16 китәсе бар бүген үстендә. Бик күп шундый яхшы эшләр белән халкыбыз бик бердәшеп, бик матур итеп эшли. Аршадан киткән 70ләп ир-егет махсус хәрби операциядә катнаша. Алар белән даими элемтәдә торалар. Әле декабрь ахырында гына ветеран әфганчылар да урынга барып якташлары белән күрешеп кайткан. Гуманитар ярдәмне шундагы мәктәпкә кертеп калдырдык диделәр. Именные посылки ребятам подготовлены. Егетләрнең һәрберсенә аерым посылка әзерләнгән. Анда азык-төлек белән бергә тепловизорлар, хәтта махсус прицел да бар. Ансын гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Арчадагы бүлеге хезмәткәрләре алып бирде. Бу эшләр барысы да безнең егетләргә җиңелрәк булсын өчен эшләнә. Бүген менә чираттагы ярдәмне хәрби операциядә катнашучыларга илтергә әзерләнәләр. Монысында башка кирәк-яраклар белән бер рәттән кырда тиз генә җыела торган мунчалар алып китәчәкләр. Әфганчы ветераннар хәрби хәрәкәтләрдә катнашканда нәрсәгә ихтыяҗ зур икәнен яхшы аңлый. Дигән үзебез уйлап, шулай итеп киңәшеп, шулай итеп эшләдек инде без монда. Без аны Афганстанда кулланган булды инде. Безнең танкта жүргән вакытта үзебезнең шихуллар бар иде. 200 литр бушкага су тутыра торган иде. Ул топливо, наружный топливо бакларына без су тутырып, ул нидән системадан отключать итеп куйдык та, ул безнең бик күп вакытлардан спасать итте менә ул. Политисәдә, гранатометтан лексәдә ул инде янып китмей, су булып, наоборот, сүндергә булыша торган иде. Әлбәттә, яу кырында иркенләп мунча кереп ята алмыйсың. Шуңа да мунчаларны тиз генә җыела һәм сүтелә торган итеп эшләргә тырышканнар. Әлегә барлыгы 15 шушындый мунча. Илнур әфәнде һәрбер ротаны мунча белән тәэмин итәргә дигән бурычта куйган. Шухларга тутырабыз да, моны буквально 2 минутта җыеп була бу мунчаны. Күтәреп йөргә булмы? Күтәреп йөргә 2 кеше күтәреп була инде. 2 кеше күтәреп, улар таза итеп ясадык, потому что кибеттә сатылганнар консерв калайны ясалган пишәр белән булмый. Менә Долин Ашакриш ясады, металл ширкәте, шулай бергәләп ясадык инде. Менә егетләр белән яхшы итеп каркасларын бергәләп җыйдык. Шушында Афганистан малайлары белән бергәләп. Исур, Динар безнең бергәләп, башка Афганистан малайлары катнашты. Илнур Гомәр улы Әфганстанда танкист булып хезмәт итә. Танк шартлап яралана да. Орден медальләр белән дә бүләкләнә. Бүген дә һәлак булган якташларын онытырга ирек бирми. Аларның каберләрен зиярат кылуны оештыра. Һәр кайсы призына ел сайын Арчада запорожецлар ярышы оештыра. Илнур да кырлайныкы бит, мин дә кырлайныкы. Күршеләр бергә уйнап үстек. Шуннан соң инде армиядә Афганстанга эләктек. Ул миннән алданрак анда барган иде. Анда хезмәт итә башлады. Мин хәрби училищедан соң аның адресын алып, һәм дә мөмкинлек булгач, аны эзләп табып, шунда Афганстан җирендә очраштык. Кайчандыр Әфган җирендәге сугышның ачысын татыган бу егетләрнең шулай бердән булуына аптырысы юк. Алар бүген хәрби операциядә катнашучыларга бер җылы сүздә рухи көч өстәгәнен яхшы аңлый. Исән-сау барып якташлары белән күрешеп кайтырга язсын. Андагы егетләребезгә дә сау-сәламәт өйләренә, якыннары янына кайтырга насыйп булсын. Арчалылар хәрби операция зонасына әйбәткәнә барып кайтты дип хәбәр итте безгә Илнур Яруллин. Мунчаларны корганнар егетләр чабынып чыгарга да өлгергән. Андагы якташ егетләрнең кәефләре яхшы, бөтен кирәк-яраклары да бар диде Илнур әфәнде. Әмма тыныч халыкка әледән-әле диверсантлар һөҗүм итеп тора. Безнең егетләр аларны саклый дип тә өстәде. Ул төшергән видеокадрларны сезгә дә тәкъдим итәргә булдык. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Хәбәрләрегезне экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына юллый аласыз. Аралашып яшәргә, исәнлектә күрешергә язсын.